Иртәнге шәйгеләр Болгар радиосы һәм дә дәвам итәбез, аралашабыз, сөйләшә башлаган идек хукукларны яклау хакында. Бүген дуслар, бөтен дөнья кулланучылар хукукларын яклау көне. Сез үзегезнең хукукларыгызны яклыйсызмы? Гомумән сез аларны беләсезме? Шул хакта языгыз дигән идек. Радио тыңлаучыларыбыз яза. Нәбер тыңлаучыбыз язган, Минем уйлавымча үз хукукларыңны белергә һәм якларга кирәк. Сәлам белән Искәндәр дигән. Беләсезме, егетләр? Иң беренче ул кулланучы хукукы нәрсәдән башлана. Менә без кибеткә керәбез бит инде, кирәкле әйберләрне сатып алабыз һәм кай вакыт теге карта белән эшләмәгәндә әле, банк картлары белән мондый акча була икән, кәгазь акча, ул бераз гына ертылып китсә, без аны бирергә кыенсынабыз. Чөнки үземнең дә шундый очраклар булды. Ул инде сумка төбендә яткан акча булган. 100 сумыгыз юкмы диделәр дә, һәм мин шуннан тартып чыгарып, ул бераз гына ертылган иде. Миңа инде сатучы нәрсә ди? Мондыйны алмыйбыз ди. Тик янәшәмдә торган бер абый, ничек ди сез алмыйсыз ди. Ул ди сезгә нинди акча бар, шунысын бирергә. Сезнең өчен акча түгелме ул ди? Бирергә тиеш, күпмедер проценты бар инде. Диде. Юк, процентларын әйтмәде ул. Банк алмаштыра аны ди. Тик сез ди кибеттә эшләүче буларак шушы акчаны алырга тиешсез, нинди генә булуына карамастан диде. Һәм ул ярар дип башыны еп. Шулай ук икән, аның күпмедер өлеше җыртылган булса, я өзелгән булса, дигәндә ярты күперне генә кабул итәләр әлбәттә. Анда номерлары калырга тиеш, шул номерлар булса, юл кичкенә генә иде инде, ул ертылып киткән генә. Теге яртысы гына түгел. Шуңа күрә, дуслар, сез үзегезнең хукукларыгызны беләсезме?